Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без зур Ширеклей авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 50 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Шафеева Гүзәл Максутовна каршылый. Барча туганнары ихластан кытлап, үзләренең якын кешеләренә иң җылы теләкләрен юлдылар. Газиз кешебез тумышы белән Татар Шмала авылыннан. Матур кышларда туып, бар җиһанны җылытырга теләгәнгәме? Һәр вакыт синең күңелең җылылыкта, сафлыкта. Кешеләргә ярдәмчел, киң күңелле, юмарт, ылы җанлы, гади, кешелекле булуың белән башкалардан аерылып торасың. Алдагы гомер юлларың озын һәм бәхетле үтсен. Бәхетләрең гомерле булсын. Янәшәңдә һәр вакыт тугры дусларың, ышанычлы якыннарың, сине саклаучы да яклаучы да ныклы гаиләң булсын. Сөекле туганыбызның шул кадәр уңганлыгына гомере буе сокланып яшибез. Аның шундый матур хуҗабикә булуы, һәр бар эшне дә кай вакытта өлгерүенә таң калабыз. Кайчан гына килмик, алар тулы табын, ачык күңел, сагынган йөз белән каршы алалар. Шатлыкларда да, кайгыларда да беренче булып бүлешергә ашыгалар. Без сине кадерлебез, бик яратып хөрмәт итәбез һәм киләчәктә бар якыннарыңның бәхетләренә генә куанып яшәргә телибез. Акыллы да, сабыр да син, тыйнак һәм итагатьле. Гомерең буйларына сау сәламәт, булсаң иде шиксез бәхетле. Юбилеең котлы булсын, кадерлебез. Йөзләреңдә бәхет балкысын. Изге, мәрхәмәтле йөрәгеңдә һич сүнмәсен кояш яктысы. Ис китмәле гаҗәп хәл бу. Ышанасыбыз килми. Бәлки бу бер шаяртудыр, якыныбызга 50. Биреп була әле сиңа күп дигәндә 30-ны. Картаймыша гел яшь килеш, кем саклаган сыңаны. Төгәл яшен бер бәндә дә әйтә алмас, яшь каны. Яшәп ятасыз бугайсыз мәңге яшьлек илендә. Шуңа күрә без телибез туганнар белән гел бергә, язсын сиңа исәнлектә 100 яшеңне күрергә. Хөрмәтле Гүзәл Максутовна, бар якыннарыгызның изге теләкләренә кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Көн гомер бәйрәмең, сузды кулларың, җыелдык синең яныңа. Якын дусларың, вакытлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр үткән юлларың. Үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Бүгенгедәй гел елмайсын, нурлы йөзләрең, бәхетләр сирпеп карасын. Һәр чак күзләрең, туган көннәр кабатлансын. Тагын да теләкләрне кабул итеп, ал сине барысында. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер
яшь бул картайма. Мәңге яшь бул